Сәлам, сәлам, дуслар! Тәмле көрәш тапшыруын башлап җибәрәбез. Юбилей сезонының инде дүртенче чыгарылышы. Күпме кызыклы рецептлар уйлап чыгардык. Шул рецептларны пешердек, күпме таба яндырдык, дөресрәге, кулландык. Һәм инде күпме кызыклы кунакларыбыз килде һәм килергә, керергә студиябезгә әзер. Сез аларны беләсез, без аларны беләбез. Алар бер-берсен беләләр. Шулай булгач, каршы алыгыз әле эстрадабыз йолдызлары, популяр җырчыларыбыз. Әйдәгез, менә мондый җыр белән чакырасым килә аларны. Белерләр микән бу җырны? Эльмира Нәгыймова һәм Марат Яруллин. Ә, ә нишләп кулны кулга тотынышып кермәдегез? Әйдә ягыда. Әйдә, әйдә, әйдә. Әйдәгез. Соңгы бию. О, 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 о. Тулы исеме Нагыймова Эльмира Рафаил кызы. Һөнәре җырчы. Яраткан ризыгы бәрәңге. Тормыш рецепты. Спорт белән шөгыльләнегез, вакытыгызны бушка уздырмагыз. Тулы исеме Яруллин Марат Мәхсүт улы. Һөнәре җырчы. Яраткан ризыгы хинкали. Тормыш рецепты. Оптимист булыгыз. Куйган максатларыгызга ирешер өчен һәрвакыт алга барыгыз. Булды, булды. Кызмагыз, кызмагыз. Интрига, расследование, әйе. Кулыңда тот. Так, үзеңне кулыңда тот. Сәлам, Марат. Миңа бик ошый бүгенге күңелле кунакларыбыз. Менә иртә таңнан шундый. Иртән, иртән шулай була инде ул чакыру. Кәефтә. Эльмира, сәгать ничә тордың бүген? Син Чаллыдан килдеңме? Чаллыдан. Үзең рульдә. Үзем бит инде 10 ел йөрим. Үзең. Ничәдә тордың? Биштә. Биштә торып килгән, күрдегезме? Марат, син ничә минут элек йокыдан торып килдең? Мин хәзер вакыт ничә? Әйе, унда. Унда йокыдан тордың? Әйе, унынчы ярты. Молодец. Көчкә. Молодец, Марат. Син Казаннан килгән, Мәскәүдән килмәдең? Юк инде, Мәскәүдән түгел. Син хәзер Казанда яшисең? Әйе, Казанда яшим. Ә нигә син Мәскәүне ташлап Казанга килдең әле? Чөнки, да, сөйләшик, Эльмира. Чөнки, чөнки, чөнки татарлар монда күбрәк яши. Чөнки Казанны яратам. Шуңа күрә теге локацияне алмаштырдым. Казанны яратасың. Әйе. Тамашачыларың да Тамашачылар, ну бит инде ничек, не без этого однозначно. Так, алышыгыз урыннарны. Эльмира, ә син кайчан Казанга күчеп киләсең? Алла бирсә, киләсе елга. Планлаштырасың. Әйе. Шулай бирсә, Алла бирсә. Шулаймыни? О, Марат чакыра бит инде бер ел уже. Марат чакырамы һаман? Әйе, конечно. Килен тизрәк кил. Ярар. Ярар. Марат чакыргач киләм инде. Карагыз, мин сезнең минем сезгә ике яңалыгым бар. Ике әйтәсе сүзем бар. Берсе аның бик яхшы. Икенчесе? Икенчесен ну карарбыз инде. Икенчесе тапшыру ахырында билгеле булачак. Яхшымы ул сезнең өчен, юкмы? Әйдәгез яхшысыннан башлыйк, әйме? Әйдә. Сез бер командада бүген. Сез бер-берегезгә каршы көрәшмисез. Сез бер таба өчен көрәшәчәксез икегез дә. Икегезгә бер таба. Монысы начары булды. Йо, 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 монысы әйбәте. Ничек ничек начар булсын. Безнең тапшыруыбызның генераль партнеры Кукмара металл сатсавызының менә дигән искиткеч әле бу. Әле өр-яңа һәм яңа линияләр менә шундый таба. Алтын ул, менә, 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 менә күрсәтәм сезгә нинди таба. Коробкадан чыгарып тормыйм. Менә шундый алтын таба өчен. Бер генә бүләк, шулаймыни? Әйе, икегезгә берәү генә. Шулай. Нишләргә соң? Шулай. Алмаштырып алмаштырып. Әле башта җиңәргә кирәк. Икенчесе, икенчесе. Сезгә биреләчәк монда ингредиентлар. Сез нәрсә пешерәсен белмичә пешерергә тиеш булачаксыз. Үзегезнең инде бай интуициягызга таянып. Мин сиңа күрсәтәм, чөнки егет ашый гына беләм диде. Әйе. Әгәр дә тапшыру ахырында тукта, Марат. Минем өчен дә пешер, пожалуйста. Коробканы җиңсәң, сиңа китерсен табасын Эльмира. Тапшыру ахырында әгәр дә сез пешергән ризык менә фотодагы кебек килеп чыкса, ул фото бар бит инде. Әйеме? Димәк, сез җиңүче. Юк икән, таба кала кала таба. Таба китә. Таба кала китә әнә шул. Бу рецептны юллаган телевизион тамашачыларга. Ярар. Аңлашылды. Әзерме? Әзер. Әзер булсагыз, әйдәгез, башлыйбыз. Я, дусларым, дускайларым, Менә шундый ике төрле ризык пешерә торган, ну, ингредиентлар дип әйтик инде монда. Э, беренчесендә кәбестә, кишер, суган, манный, су һәм йомырка. Икенчесендә эремчек, шоколад. Ну, шоколад миңа калса теге аңладыгыз нәрсә икәнен. Э, нәрсә бу судымы бу? Э, манный, ванилиме? Әчмәтән, он һәм өч йомырка. Мин монысын сайлыйм инде. Син монысын сайлар идеңме? Әй, мин монысын. Кара, хәзер болай. Хәзер Суефа эшлисез дә. Давай. Кайсыгыз җиңәр, шуның ризыгын пешерәсез. Әйдә. Әйдә. Суефа бер, ике чәй. Әйдә. Давай. Суефа. Чү, нишлисең? Ник болай кылыңны син? Менә шулай, син беркайчан. Әйдә. Давай. Башлай, болай. Нәрсә бар соң анда? Анда бар менә бу. Менә бу. Кайчы, Кайчы, кәгазь һәм таш. Таш түгел, колодец. Юк инде таш. Таш инде. Таш. Чү, белмиш торасың син шуны да белмисең. Колодец инде, таш. Суефа. Әйе. Кайсын? Син сайлыйсың, әйе. Шуны сайладың? Давай инде, әйе. Спорлашма син Спорлашма. Бесполезно. Әйе, смысл юк. Юк. Димәк, монысын сайлыйбыз, димәк? Хәзер болай ярар, анысын сайлагач. Монысы бер бит әле, икенчедән сез уйларга, дөресрәге төшенергә тиеш. Ярар, нәрсә икәнен. Ләкин безнең, тагын бер яхшы яңалык бар икән бит сезгә. Хәзер безнең тапшыруыбызда дустыма шалтыратыйм әле дигән опция бар. Нәрсә ул син белергә Шалтырат әле дустыма, яисә туганыма, апама, җиңгигә. Һәм мин шалтыратам. Кайнешкә, бабай, нәрсә ул? Әйт әби. син, хатын кеше, син белергә тиеш. Сырник инде, но мне кажется, это слишком легко булачак инде теге сыр. Булсын бездә шундый рецептлар да була. Әлбәттә. Бу бик җиңел булса, әйдә пешереп күрсәт. Җиңел иттереп. Юк, карыйсың да инде күренеп тора монда сырник. Юк, либо сырник, либо сметанник, либо нинди теге ничек әле. Сметанник түгел инде, ну, сметанник булырга сметана, сметанник түгел. Эремчек белән нәрсә пешерәләр әле? Нәрсә әле? Ә? Аһа. Ә? Вот. А, белмим, әйтмим, әйтмим. А, королевский тортмы? Нәрсәседер инде. Әйдә, шалтыратыгыз берәр кешегә. Кемгә шалтыратабыз? Әйдә, әйдә. Синекенә, әйдә Маратныкына. Марат, синең бар абыең, бар апаң. Абыйга инде Абыеңның хатыны. Абыйга смысл юк дип уйлыйм мин инде. Абыең да синең кебек кенә пешерә. Әйе. Оста баянчы ул синең. Шулай. Апага инде шалтыратырга кирәк. Гөлнара исемле апасы бар аның. Бик ут шундый хатын-кыз менә. Ух. Әйтәме туры эфирда икәнеңне? Микрофон. Әйе. Кем дип язган? Гуля дип язган. Мин уйлаган идем, апам дип яза дип. Алмый әле. Алмый әле. Апасы карый, тагын шалтырата инде. Юк, ул мине ярата. Яратамы? Ә кайсыгызны күбрәк ярата? Апаң. Мине инде. Төпчек чөнки. Алмады. Алмады. Вообще мощно ярата мине. Бик ярата сине. Так, әни кемнәр безнең бар? Әни, әни хәзерге вакытта мәктәптәдер, ул бит үзенең укытучы. Шуңа күрә әле 12 ул дәрестә дип уйлыйм. Дәрестә. Так, булмады. Так, кемең бар синең? Бәлкем йөргән кызың бардыр. Юк, Кем сиңа кичләрен килеп ашарга пешерә? А? Мин этот Ярар, аңладым. Самокат, доставка. Самокат. Самокат. Так, аңламадым инде, белмәдем кемгә шалтыратырга, а? Уйлыйм мин. Чыгара алмадым. Юк, әйдә, Эльмира, әйдә, вакыт уза. Син менә ал әле телефоныңны. Син кемгә шалтыратыр идең менә мондый вакытта? Синең татар эстрадасыннан берәр дусларың бармы? Танышларың, дусларың. Бар, әлбәттә, бар. О, Г. Сираева дигән, бу Гөлназ Сираева монда. Номер, на который вы звоните, сейчас не в сети. Пешердек. Аның ике номеры. А монысы Та минем А нигә ул Гелназ Сираева ия белән? Менә күрдегезме? Гелназ. Гелназ шулай кирәк. Үзе язды шулай. А, үзе шулай. Аңа шундый исем туры килә. Гелназ. Алло. Сираева, привет. Привет. Ничек хәлләр? Мы едем. Я поняла. Кара әле, в прямом эфире сиңа бер сорау. Тәмле көрәштә туры әйтелде, туры эфирдә. Гөлназ, сәлам, монда мин дә бар, Булат Бәйрәмов. Монда мин дә бар, Марат Яруллин. Марат Яруллин да бар. Тукта, безнең ингредиентлар син миңа подсказка бирергә тиеш. Нәрсә булып чыгарга может? Монда сметана, манка, он, өч күкәй, творог, шоколад һәм ванилин. Так, из этого всего что может получиться? Әйе, нәрсә килеп чыгарга мөмкин? Сараева татарча сөйләш. ТМТВ телеканалында син. Эремчек запеканкасы. Эремчек запеканкасы. Эремчек запеканкасы. Или сырники, име? Мин дә шулай дип. Или сырники. Ал, ал, ал. Нык, нык булыштыгыз, Гөлназ Сираева, рәхмәт, сау булыгыз. Алло. Да, звонил. Привет. Менә хәзер. Как дела? Хәзер. Привет, привет. Нормально. Мин в прямом эфире Тәмле көрәш исемле шундый передача. Кара, минем каршымда хәзер сметан, манный, он, өч күкәй, творог һәм шоколад, шоколад һәм ванилин. Нәрсә килеп чыгарга может ул нидән, бу әйберләрдән? Творог, күкәй, он, манный, сметан һәм ванилин, һәм шоколад. Запеканка. Запеканка. Все, рәхмәт бик зур. Давай, спасибо. Гөлназ запеканка диде, да запеканка. Сырник. Пожалуйста, мин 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 белмим. Мин бит белмим ул. Мин калсам менә сырниклар әйме шоколадны. Син син үзеңнекендә ясарга мөмкинсең. Сырник пешерергә мөмкинсең, әйдә. Шоколадларны эретәбез. Ошибать ителмә, Эльмира. Йо, йо, йо. Безгә сковородка, миңа сковородка кирәк. И сметана өстеннән шундый матур. Бик тәмле булачак. Сырники. Ә без бит сметана моны ашыйбыз, әйме? Әйе, сырники һәм шоколад. Сырниклар. Натертый можно шоколад. Ничек, ничек запеканка? Юк инде. Ага. Натертый. Булды. Димәк, без сезнең белән хәзер запеканкамы, сырникмы? Эльмира сайлады бу ризыкны. Марат, карама. Интернеттан карарга ярамый нәрсә икән. Ярамый. Ладно, ладно. Без ясыйбыз сырник. Сырник. Без җәмәгать ясыйбыз. Ошибайтесыңме? Монсы бер, карагыз әле. Сез сырник ясаганчы мин инде әйтим әле, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры менә бу таба өчен сезнең көрәш барачак хәзер. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба дуслар. Монда инде табалар, кәстрүлләр, казаннар, чуен казаннар, нәрсә телисез, менә җаныгыз нинди тели, бөтен төрле савыт-сабалар да бар. Металлдан җәмәгать, һәм инде аларның линияләре гел яңарып тора. Төрле-төрле яңалар менә әллә ничә, менә алтыннан бар. Бар аларның нержавейка, бар аларның беләсезме, индукцион плитә, электр плитәсенә һәм газ плитәсенә туры килә торган, өч плитәгә дә туры килә торган менә шундый София линияләре дә бар. Монысы бер, икенчедән инде сез аларны интернет кибет аша алырга мөмкинсез һәм үзләренең фирменный кибетләренә барып. Кукмарада бар фирменный кибетләре, Казанда аларның бер юлы 4 кибет. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, аннан соң Рихард Зорга 11Б Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусина урамы 23 Б һәм Ленинградский урамы 27 Бәхетле кибетенең беренче катында. Бу авиатөзелеш районы. Син кайда торасың? Кайсы адрес буенча? Ну, урам. Ершова, 62 Д корпус. Ершова сиңа, димәк, бик якын инде Рихард Зорга да якын, сиңа Мусина да якын. Советский район, Советский. Советский, син нәкъ менә уртасында урнашкансың. Яме. Юк, мин бит мин әниеңә кайтканда Казан. Мин алып китәргә җыенам бүген. Ә. Шуңа күрә. Кара, син апаңа, җиңгәңә, әниеңә, әле Эльмирага сиңа дүрт таба кирәк булачак. Берне отсаң да эшне сатып аласың. Эшне сатып алырмын, әйе. Өч тапкыр кидермен ары, тагы. Алабыз. Булды, башлыйбызмы? Сырник или запеканка әйдә алабыз. Мин камлым, син хатын кеше. Әй, син хатын кеше, әүдә инде. Просто сырник булса сметана анда. Маны баш. Юк, шул хәләр. Юк, юк. Син уйла. Эльмира, кара шул хәләр, шул тикле сметана, шул тикле сметана күп түгелме? Ә мин аны ашарга яратам. Мин белмим, мин. Ашсы килә берсе. Мин ашсым килә. Әйдә, ярый сырник инде. Булды. Без җәмәгать. Әйбәт. Димәк, без сырник ясыйбыз дидек. Аның өчен сезгә кыздырырга Кукмара табасы әзерләп куйдым. Менә бу савыт, савыттан нәрсәдер эшлисеңдер инде, Эльмира, әйдә, бисмилла әйт. Әллә сырникны Булат сорый, ну болай запеканка ашаган. Тукта, син запеканка пешерәсең киләмени? Ну, белмим. Әйдә, миңа сырник яса менә монда өчне име? Өчәү җитәме? Мин сырник ашыйм. Мин Аның да сырник ашысы килә. Дүртәү. Анчик без өчне бүләбез. Әйдә, дүрт бәләкәй сырник һәм калганыннан запеканка. Җитәме синең ингредиентларың? Эльмира нәрсәдән башлыйбыз? Пешерәсе килә ди үзе. Юк, юк, мин доверюсь хатын кешегә, да. Мин сиңа әйтеп торам, нәрсә салырга, әйдә. Реклама вакытында. Әйдә, нәрсә салырга. Миңа мешать итә торган әйбер кирәк. Менә Миңа мешать итүче Марат сиңа мешать. Ну, пожалуйста, кайсысы сиңа? Син мешать итеп торасың. Юк, Марат мешает сиңа, һаман Вообще в целом, да, мешаю мин. Гел комача алып тора сиңа. Что-то вообще. Вилка белән генә ярамый, ни кирәкме? Була, була. Мешал. Венчик кирәкме әллә? Так. Шулсымы? Так. Йомырканы сыттык, болгата башладык. Без карап торабыз. Әйдәгез дә сөйләшеп иҗат турында да бераз гына, әйме? Әйдә. Юк, юк, юк. Монда бит эшләсәң авыр түгел. Монда салабыз, әйдә. Әйдә, сал. Сал шунда. Әйдә, тагы. Монысына Тукта, тукта. Марат. Юк. Тукта, ә бу маннаны шулай болгаталармы аны? Кем белгән? Кая бер үзем языйм, син белмисең, по-моему. Тукта. Ой, син бик күп беләсең, бугай, Марат. Так. Моны һәм салабыз да. Менә эремчекне күбрәк сал, яме, мин эремчек бик яратам. Икесен дә салам, күпме бар? Ә шоколадны Марат. Шоколадны миңа. Ә шоколад шул хәтле кирәк микән, юк? Кая биреп карагыз шоколад. Тәмле микән шоколады? Марат, Шоколад. шоколад, әйбәт. Рәхмәт. Мин яратам инде кешеләрдән карап торырга шулай. Миңа Да, калса да. манка күп була. Әйбәт. Сөйләшик. Без без сөйләшик синең белән. Эльмира, Әйдә. эшләсәң бүген. Ничек хәлләр? Әйбәт. Синеке ничек? Яңалыклар бар, Марат. Концертлар башлыйбыз алай бирсә. Тур. Мгм. Син бит Син бит кичә Казанда концертың булды. Шулай. Рәхмәт. Бик уңышлы үткән дип белдем. Аллага шөкер, шулай дип әйтәләр. Так. Кая Аннары барасың тагын? хәзер безнең Китәсеңме? хәзер безнең әй, Сине карап килик. безнең хәзер м, Шоколад бүген тәмлеме? бүген я- бүген безнең Яр Чаллы. 24 бит бүген. Әйе, әйе. Бүген Яр Чаллы. Алла бирсә. Аннары Минзәлә, Менделеевск, Актаныш, аннары Башкирия, октябрь. Аннары ноябрь аенда безнең Тюмень, Сургут. Анда да барасың. Ага. Тагы кайсы безнең шәһәр? Самара, Оренбург. Нью-Йорк, 22 Австралия, 22 Яңа Зеландия. 22 октябрь безнең Уфада, Тинькофф Холл. Син минем концертта булганың юк бит. Тукта, менә нишләп син мине чакырмыйсың соң әле концертларыңа? Син мине чакырганың юк, потому что. Мин сине чакырам. Чакырасың? Кайчанга? Әлбәттә, ничек инде, безнең менә 30 октябрь була. Киләм. Казанда. Киләсеңме? Киләм. Ну, килмичә кара. Мин дә реклама ясыйлар. Тукта, а? Киләм. Концерт Рекламада реклама концерт ясыйлар, мине эшләтәләр. Минем, Ярар, если ярар. что, Эльмира, ну Эльмирада концертлары була, җәмәгать. Минем, если что, 20 октябрь көнне Уникс концертлар залында беренче сольный концерт. Ой, ой, ой. Әле беренче синең үзеңнеке. Үземнең. Үзенең Казанда беренче тапкыр куясың. Личный, да? Уникста да беренче тапкыр, үзем генә дә беренче тапкыр. Чё, нормально? Э, кул чабырга кирәк. Ә минем, Михаил. ә минем уже дополнительный концерт Казанда. Ай, ай, Вот уже ай, всё. ай, ай. Булды, Ә, точнее. Ни өчен бу шулай килеп чыкты соң әле теге? Ничек сез шулай иттереп концертлар, заллар җыя башладыгыз? Чөнки сезнең турыда монда имеш-мимешләр йөри. Кемдер әйтә алар бергә, Имеш-мимешләр. кемдер әйтә бергә түгел. Кара, җәмәгать, менә Э, кем хәзер әйтә? тапшырырга әзерләнеп йөргәндә дә моны моны сизмәдем болай үзе. Әллә сиздермиләр име? Әллә белмим, әллә бик яхшы актер. Әйе, без әйбәт актерлар просто. Әйе, Кем белә шул. бит, кем белә. Может, ул сәгать 5-тә бүген Чаллыдан килмәгәндер. Бар әле. Булат, Ә бәлкем ул кичә үк килгәндер Казанга. Булат, ну инде әйт, Бөтен серләрне раскусили. Бу бит белмим, юк. Мин Блин. үземдә бит әле. Ну, Ира, Әнә, Марат, әйтегез. Минем серем ул назлы сүзләр. Минем серем ул янган Җыры чыкты, бик матур җыры чыкты шулай Марат. Минем серем ул синең. Авторы кем ул җырның? Угадай с трех... Эльмира инде, ну инде, угадай с трех. Кара әле, җәмәгать, болар кичләре икәү җыр иҗат итәләр бит. Халыкны ышандырырсың, Булат. Юк, ә син, син җырлый минем серем. Конечно. Ә ул җырлый, ә нигә үзең җырламадың? Эльмира аны миңа багышлап язды, чтобы мин аны җырладым. Хәзер тагын халык алдында уза бит монда. Теге ни Хыялый. хыялый. Юк, чынлап та, сез дуслар, Әйе. Дуслар. Иҗади дуслар. Иҗади дус. Дус. А, ладно. Дустым гына түгел бит син. Анай, най, най. Нәрсә? Үзен Сулейманов белән Дустым гына, дустым гына, дустым гына түгел бит син, на на на. Дустым гына түгел син. Ну, Короче, нанайын да җырлап бетер инде, нанай нанайкасы. На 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 ул нәрсә Безнең значит? арада на-на-на-най. А нәрсә, что значит на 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 на? Үзегез Ансыз уйлагыз, да? халык Понятно. ул җырны кабызып ишетсен аны. Әйе. Юк, менә чыгарып булмый. Һаман да шуны Болар да- нәрсәләр булмыйсың, нәрсә килеп чыга. Ну, белмим инде, бер көнгә шундый яңалык килеп ирешсә, Нинди? Марат Яруллин һәм Эльмира Наров. Марат Менә без әйттек бит, әйттек бит. Менә шулай була, килеп чык, алар килеп килсә, Марат Яруллин белән Эльмира Нагимова бергә запеканка Әйе. пешергәннәр. Әйе. Вот, әйе. Запеканка түгел, сырник. Запеканка, сырникмы? Әйе. Әйе, Буламы хәзер аны сырник? будем делать. Күпмедән готов була? Мин ашыйсы килә. Бу кара нәрсәдер килеп чыга бит синең. Конечно. Салак нәрсә бездә аңламый там. Нәрсәдер килеп чыга синең. Киләсек миңа, миңа ике сырник Мин даже Маратка белән икәнен. нәрсә ясыйм Без ха. дүрт сырник хәзер монда пешерәбез, ягъни кыздырабыз инде аны. Кукмара табасында. Һәм Эльмира инде хәзер үзе бер план корды. Мин запеканка пешерәчәкмен ди. Юк, запеканка булмый монда. Булмыймы инде? Мин Уже уже аңладым нәрсә. Инә дә була хатын кыз инде. Хәзер әле юк сырник, юк запеканка. Марат, Әле менә юк син әле өйләнмәгән, мин сиңа шуны әйтә алам. Хатын-кыз юктан өч нәрсә ясый ала. Юктан бөтенләй өч нәрсә. Вообще в целом. Менә менә әйе. Салат. Ну, яисә менә шундый берәр ризык. Аның исеме сыраматык дип аталырга мөмкин. Беләсеңме сораматыкны? Юк. Ә? Ошаган юкмыни? Әй. Сораматык. Ә, сораматтык. Әй, әй, әй. Ә, Икенчесе Сорап торматтык. прическа ясатырга мөмкин юктан. Юктан. Һәм өченчесе тавыш күтәрергә мөмкин юктан. Тавыш чыгара. Өченчесе самый, Ансыз наверное, скучно попу... булмасын. Өченчесе Әй. самый популярный дим. Ансыз скучно Ансы булмасын. иң популяры. Да. Так. Хәзер мин болай гына теге на глаз яме. Син белеп эшлисеңме? Менә мин инде шунда салам. Син белеп эшлисеңме бу Менә мин инде әйберләрне? шунда салам бөтен. Осталыгыңны хә карарбыз, Ай. Эльмира. Юк, аның килгәне бар бит инде безнең тапшыруга. Син дә килгәнең бар. Ә, миндә килгәнем Ну, бар. син иде. ничек пешерә белмидер, һаман шул пешерә белмисең, бер нәрсә үзгәрмәгән. Ну, Эльмираны пешерә беләдер иде, Мин инде беләбез. үзем генә әйтә килдем. Әйе. Тегенең белән дә килдем. Тегенең белән Үзем дә. генә тагын Нигә килдем. тегенең белән? Нигә Хәзер әйтте, нигә моның белән. нигә теге инде ул, Руслан белән дигән. Шулай шулай әйтә инде ул, Юк. тегенең белән, моның Юк, белән, моның. Руслан белән дә килдем. Килмәдегезмени? Юк. Юкмыни? Ә тегенең белән кем белән килдегез? Ә тегенең кем есе ул теге? әйе. Теге иде. Теге. Мы чего-то не знаем. Юк, кара, Марат, сорыйм әле алайса. Әй. Сиңа гомумән менә бу имеш-мимешләр чыга башлагач, Руслан шалтыраттымы? Кираметдинов. Әйдә, сорыйк әле менә. Шалтыраттымы? Син, Миңа Руслан? әйе. Ну, чын дөресен Юк әйт. инде. Иш шалтырат. Юкмы, язмадымы, шалтыратмадымы? Пока юк. Нәрсәгә шалтыратырга? Юк, Нәрсә, кем ни белә, әйтсен кем белә? соң? Юк. Менә Ни- халык арасында ни имеш әйтсен? имеш Юк, ни имеш әйтсен өйләрне. соң? Нинди имеш-мимешләр соң? Безгә Юк инде, чүтү. Сез имеш бергә дигән инде, А, ну Кем шул. шулай, кем шулай? А, халык шулай яза. Ә инде Ну, яз, язалар инде. как күп- күп будто төрле. сез белмисез инде, как будто сезгә алай Юк әйткәннәр. инде без күргәнебез дә юк ул ниләрне, сообщениеләрне. Юкмы? Сез, сез генә каяндыр уйлап чыгарасыз Ай, улай. мин мин уйлап чыгарам, мин. Мин мин икән әле монда уйлап чыгаручысы. Нәрсә? Эшем бетте. Син Русланның дусты түгел була. Русланның дусты. Почта сиңа шалтыраткандыр. Короче. Чыгарга дип. Сора аларның анда нәрсә. Ярар. Юк, шалтыратканы юк. Аңлаш, менә шулай, менә шулай. Все, Сез моны бит- кул белән монда эшләргә. Болай булмый бу. Да. Эльмира, Гафу гомумән итегез. кул белән эшләргә кирәк, әйе, Да, салып Мин бөтен нәрсә. кулларымны жуып киләм хә. Әйе, кулларын жуып киләсең дә хәзер без синең белән моны болай иттерәбез. Яме? Һә, тукта, тукта, тукта. Кулларны жуып килгәнче без синең белән хәзер син кул жуасың, ә без Марат белән бергәләшеп һәм безнең телевизион тамашачыларыбыз да реклама карыйлар. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген җырчылар Эльмира Нәгымова һәм Марат Яруллин. Һәм бездә бүген мин моны кыздыра куйсам бармы? Мин мин шикләнә башладым. Син уже передумала, что ли? Сырник дип әйтте. Нисек Эльмира әйтте? Нәгымова, аннан соң үзенең фикерен үзгәртте. Менә берне хәзер Нисек Мараттан әйттем? ясатып торам Нисек әле. Мин әйттем, генә моны сырник пешерә түгел дип. алмыйм хәзер. Марат, Әйе. син Хәзер мораль менә яктан Әйдә, ярдәм итеп пешер, Юк, мин инде. эшне Давай, Команда. Эльмира, давай. Синең Күрдеңме? барысы да килеп Балдакларын сала, чыгачак. сала. Әйдә, А әйдә. можно менә шулай? Килеп чыгачак барысы да. Әйе, хәзер. Миңа менә хәзер үзе эшләсен. Әле менә шундый Юк. түгәрәкләр ясагыз, Юк, юк, пожалуйста. Мараттан ясаттырма инде, әйдә. Эшләп, Үзе ашаса аннан ясасын соң. берне. Спасибо. Юк, юк, юк. А, ашыйсы бар бит әле. Миңа ашарга. Да, әйе. Ясасын берне. Эльмира, юк, әйдә, син яса инде. Эльмира, давай инде. Ну. Нәрсә сиңа? Подводить итмә инде. Давай. Давай. монда. Син та Йөзгә- майны бир әле, Марат. Йөзгә Марат. кызыллык китермә инде. Мгм. Син запеканка ясыйсыңмы в конце концов, юкмы? Юк. А? Юк, юк. Ачуы чыкты инде. Майны күп салыргамы? Әй, җитә. Юк инде хәзер монда запеканка, нинди запеканка инде монда? Калмады запеканка. Я күпме кирәк дим? Ярый, Сал, сал. Теге ничек инде? Юк, сал ди күпме? Син выдыхай, не переживай, Чәчемне яма. хотя бы булыш әле. А, Чәчемне. Шулаймы? Алай түгел. Менә хәзер- Кара тимә. Телевизор караучы безнең апалар әйтәләр гына. Кара. Чәчне җыеп булмый, ул чәчне җыеп булмый, ул чәчне Тукта, җыеп булмый әйе. дип әйтәчәкләр. Әйе. Аны бит без үзебез ашыйбыз, шуңа күрә чәчтек соннан. Вообще, конечно, мин, конечно, мин зап- не, ничек инде, сырник Менә, чәч менә, белән ашарга Менә бу җыенмыйм вообще, не монда хочу. нишләптер шикәр юк. Әйе. Әйме? Нәрсә Шуңа кирәк? күрә шоколад куйганнар. Эченә тыгам да куям. Мин бер тапкыр да күргәнем юк. О! Сырник шоколад белән юк. Кара, юк. Бәлки Миңа тәмледер, бит, идеясы честно. бик ошый. Шулаймыни? Миңа идеясы О. бик ошый. Утырасың Әйе, да әйе. көлеп һаман. Һаман Карама, көләргә. бер сүз әйтеп булмый үзенә, берне. Ха, бер ел Ничек, ә, түзәсең моны. Бер ел түзәсең. А! Мин син мине бер ел түзәсең. Мине вообще миннән син миннән булса сораган килми менә мин мин синең белән заикать итә башладым уже. Тотлыга башладым дигән татарчасы шул. Әйе. Тотлыга. Тотлыга башладым. Әйе. А, Марат, Вообще мин мин аңладым. Синең баскан концертында кемнәр- молчу. Кемнәр концертында чыгыш ясый синең? Әйт әле. Теманы Син команданы тиз генә ничә кеше? алмаштыр. Командада минем получается. Мин, Марат Яруллин. Үзем, үзем Ринат абыем, баянчы, барабанщик, бас гитара, электрогитара. А, син Һәм әле группа белән киттең. клавишник әйе без. Риан клавишникны. Алар мебель өчен түгел, я чын-чынлап. Юк, алар минем барысы да уйнаучы. Мин уйнаганын беләм инде синең. Юк, минем барысы да уйный, барысы да подключенный. Шуңа күрә егетләр теге мебель түгел. Я, я. Ни өчен генә? Матурлык өчен генә. Мин вообще аңламыйм аны. Кызык өчен генә басып. Ничек инде ул? Ярар, Эльмира Нагыймова синдә ничек командаңда, синең командаңда. Ә, минем командада деген Марат Яруллин. Эльмира. Командада Марат Яруллин бит. Ә Эльмира, кстати, минем Садыков бар бит әле бездә. Эльмира минем концертларымда иногда тоже чыгыш ясый, конечно. Иногда килеп ала. Ә син аныкында гел чыгыш ясыйсың. Кайчан кемгә дә җырла, кайчан кемдә теге ни, ничек инде юктыр. Эльмира чыкты. Юк инде безнең ничек инде күп концертта Эльмира. Хәр мин дә аның концертларында катнашам, кстати. Шулай, шулай бит, да? Анда гонорарны обсуждать итик инде. Гонорарны әйдә кеше алдында сөйләшеп алыйк алайса. Ә сез беребезгә күпме түлисез, ә? Менә концертта чыгыш ясаган. Беләсеңме ни, беләсеңме? Була, була. Менә кара, син хәзер Эльмираныкында чыгыш ясыйсың. Була, сиңа күпме түли? Хәзер мин сиңа әйтәм. Ул минем концертларымда чыгыш ясады, акча алды. Акча алды. Әйе, әле мин аның концертларында чыгыш ясарга җыенам. Мин әйтәм, күпме түлисең дип. Әй, болай гына чыгыш ясарсың дип миңа әйтте. Ничек вот как так, ә? Мин аны аңламыйм. Монда кем мишәрсең әле, аңламыйм. Синме, улмы? Миңа әйтә, бала, миңа кирәк. Күбрәк мишәр булып чыга түгелме? Миңа кирәк балаларымны ашатырга, миңа алай, миңа болай, ипотекамны түләргә. Дөрес әйтә бит. Юк, ә миңа миңа бер миңа акча кирәкми, как бы. Сиңа нәрсәгә Юк инде миңа. Юк инде. Син самокатта инде, әйберләр алам дидең. Әйберләр түгел инде анда аш алам. Заказ әйе. Ике бала еще. Ике бала. Минем минем балаларым. Минем балаларым юк. А может әле аның йорт саласы бардыр Эльмираның кем белә. Әле аның Казанда квартирасы бар. Минем вообще планнарым юк как бы. Билбез, синең планнар безгә нәрсәгә? Монда Эльмираның планнары. Великие дела. Ой, берсенә икесе икене тыктым, сез менә сөйләшә сөйләшә. Ике шоколад. Юк, бу бик тәмле булачак. Икене тыктым, ике. Ике шоколад. Эльмира акча бирерсеңдер син сиңа бераз гына. Юк инде. Ипилек тозлык. А, кирәкми. Юк, юк, вообще. Ә, ә җыр кара, ярар, Эльмира җыр ясады ди. Менә мин җыр язып бирдем бит. Ә менә җыр язып бирде ди сиңа. Шулай бит? Аның өчен син түлисеңме акча? Хәзерме менә? Юк, менә җырын сиңа саттымы җырны? Минем серемне? Әйе, сатты. Саттым ди. Әйе. 100 мең алды. Җыр өчен. Менә шул җырда отрабатывает инде. Отрабатывает. Ничего себе. Отрабатывает. Менә, күрдеңме? Әй, вообще. Ул җырың бит синең популяр булып чыкты. Минем серем, әйе. Әнә. Ул инде исполнительдән зависит әле. Һаман признаваться итәсе килми. Юк, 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 мин әйтмим, да, там җыр чынлап уңышлы килеп чыкты. Халык нык ярата, тыңлыйлар, прослушиваниялар. Кем язды? Ну, Эльмира язды. Ну, әле бит аны А, ну, Но юк. Син бетереп атты бит бөтенләй. Вообще кара да. Юк, но Кара. Аны бит әле Нигә тотлыга башладың син? Юк, аны бит җырчыдан тоже бит зависит. Шулай бит. Ничек идеясы, аранжировкасы анда. Юк, җыр изначально Клип нормальный булмаса булмый инде хоть нәрсә эшләй. Ярар, аңладым инде. Ярар, ярар. Ярар, Эльмира, син молодец. Ни, вообще, просто. Исен әйтәсең. Вообще Нәрсәдер бар арагызда. Без бит бер-беребезне. Болар арасында бер нәрсә дә юк. Болар бит Что син боларны бер бүлмәдә калдырсаң суышып бетәләр. Әле монда пычаклар алдылар, күрмәдегез җәмәгать. Пычакларга ябышканнар. Минме, Марат? Ну, беләсезме, икенче яктан, нәфрәт һәм мәхәббәт арасында бер генә адым ди. Сез сериаллар караганыгыз юкмыни? Башта шулай иттереп, болай иттереп әйтәләр дә, аннан соң мондый булып чыгалар, менә мондый, кара. Менә болай. Аллам сакласын. Кара, кара син монда, башта болай болай була да, аннан соң менә болай булып чыга. Аллам сакласын. Аллам сакласын. Аллам сакласын. Өч тапкыр ма әйттең Аллам сакласын? Өч тапкыр әйтергә кушалар. Ярар. Ярар, аңладык. Инде сезне бер мәдә калдырырга ярамый икегезне. Ну, тагын бер сорау бар бит. Яңа дуэт яздырырга җыенасызмы соң? Юк. А? Ну, не знаю. Не знаю. Мин Мин әйтәм, юк. Юк, мин җыенам. Ә, бергәме? Әйе, бергә инде, бергә. Бергә диләр бит. А, бергә. Мин мин бит анда башка. Дөресен әйткәндә, җитә инде бу да. Да инде. А, максат җитә. Чөнки кем кем белә, яңа ул яңа җыр соңгы бию кебек булырмы, булмасмы? Я, ания куркырга соң, яра булмаса. Юк инде анардан түгел инде. Булмаса. Юк инде җитә бер дуэт безгә кирәкми. Икенче дуэтны мин не выдержу просто. Эльмира белән. Эльмира белән. Яздыру бик авыр булды әллә Марат? Нык авыр иде. Тыңламый Эльмира. Мин әйтәм, шулай эшлә. Шулай эшлә димен, алай эшлә димен. Тыңламый вообще. Әйе, белмим. Юкмы? Шундый тыңламый торган булып чыкты инде. Шулай инде. Ничә әйтәсең инде? Ярар. Синең хатның түгел бит ул. Минеке түгел юк. Ярар, җәмәгать. Без монда сырникларын ничек пешергәнне аңладыгыз. Без инде запеканка пешереп тормыйбыз. Бу запеканкалар пешә тора, ә без сезнең белән бергәләшеп Җиләк апа Кычытканова киңәшләрен тыңлыйк әле. Сәлам, сәлам, дускайларым, бәбкәйләрем! Җиләк апагыз барыгызга да хәерле көннәр теләп, үзенең тәмле киңәшләре белән уртаклашырга әзер. Миңа авыр түгел бит, апаем, иң мөхиме тамак тук булсын. Бигрәк тә ирләрнең, алайса аларның ач килеш ачулары яман була. Беркемгә дә сер түгел, бөтен ирләрнең дә яраткан ризыгы итле кәтлит. Әле ул сочный да булса, м-м-м. Менә кәтлит сочный булсын өчен аның фаршына бераз су яки сөт өстәргә кирәк. Ә инде йомшак булуын, авызда эреп торуын теләсәгез, сөттә җебетелгән ипи йомшагын өстәгез. Ләкин бик каты экономияләп буханкасы белән тондыра күрмәгез тагын, бераз булса җитә. Шулай ук ит фаршына йомырка урынына крахмал өстәп җибәрсәгез, әйтте диярсез, кәтлитләрегез матур булып, тәмле булып пешеп чыгачак. Ярар, дускайларым, апайларым, бүгенгә шулар. Мактанышып утырып булмас, аппетитләрегез шәп булсын, пешергән ризыкларыгыз тәмле булсын дип, Җиләк апагыз саубуллаша бүгенгә. Пока-пока, яме! Дуслар, тапшыруыбыз дәвам итә. Җиләк апага бик зур рәхмәт. Без инде Маратның белдек гастрольләре хәзер менә монда декабрь рәхәте диярлек язган. Синең булачакмы тагын каядыр концертларың? Синдә зур гастроль, зур шәһәрләр, бәлкем Юк, мин зур шәһәрдән алдым, минем әле әз генә. Әлегә әз 14 октябрь Яр Чаллы Сара Садыкова концертлар залы, 16 октябрь Әлмәт, Нефтче мәдәният йортында. Нефтче мәдәният. Нефтче. Әйе, һәм инде 20 октябрь Уникс концертлар залы. Менә әлегә. Октябрьдә. Аннан соң син Башкортстанга. Әйе, алла бирсә. Син дә концерт куйдың түгелме соң? Куйдым. Башкортстанда. Уфада. Булды бит Уфада. Әйе, Уфада. Бу булган инде дип. Балаларны сөйләшеп алыйк әле, синеке Минеке. Синеке юк әле. Минеке. Син балаларың безнең. Минем әле пока янымда. Синең балаң. Әйе. Эльмира. Ә сез кайсыгыз яшь буенча? Син зуррак Эльмира? Бик глупый вопрослар бирәсең. Кем нигрәк, яшьрәк? Конечно, мин яшьрәк. Әйдә бу теманы обсуждать итик әле, чөнки халык мине карт дип уйлый теге. Алла Пугачева дип әйтә, моны Максим Галкин дип әйтә. Шулай дип әйтәләрме? Сез нәрсә инде Эльмирага әле 50 яшь юк бит, сез Әле туганы юк. Әйе. Чөнки мин сәхнәгә яшьли чыктым. Бик яшьли чыкты әле. 17 яшь, ничә яшь сиңа чыккан сәхнәгә? 16 яшь иде. 16 яшьле, ну. Миңа хәзер 30 гына әле, 30 тулды гына әле. Ә миңа 30 туларга тагын 5 ел бар дип әйтәсем килеп тора. Әйе, ә Маратка инде әнә карагыз 37. Миңа әле 22 генә. Әйе. Мин әле яшь. Әйтәсеңме син яшь? 29 миңа. Шуның хәтле булдымы? 30, 29, 30, 29. Бернинди Пугачева Галкин түгел. Юк, мин Пугачева булырга риза. А? Мин тоже Галкин булырга риза. Ну, мин Пугачева булырга риза дип. Юк, Алла Пугачева сыман. Мин дә Пугачева булырга риза дип әйтә генә күрмә. Алла Пугачева сыман теге популярный Шуны мин бит шуны тоже әйттем. Әйе, Галкин кебек популярный булу ди. Шулай шуны гына. Спалился инде булды. Әле, Галкин. Марат Галкин. Калкин. Калкин. Баклай Калкин. Эльмирадан без җырлар язганын беләбез. Бик яхшы талант, кирәкле талант. Сәләт дип әйтик әле, әйме? Ә син җырлаудан башка тагын ни эшли беләсең соң, апай? Нәрсә генә эшләмим. Нәрсә генә эшли белмим мин, ит турый белмим. Нәрсә генә эшлим, мин барысын да эшли беләм. Мин вообще Нинди талант бар? Кем булыр, кем булыр? Мин шәп егет вообще шундый. Син актерлык нең бар? Әй, мин профессия буенча мин актер театра кино. Театр кино. Театр кино. Мәскәүдә, Институт культуры. Нәрсә, берәр кинога алмадылармыни? Кинода төштем вообще-то. Нинди кинода? Әйе. Кино әллә ничек Юк, мин сериалларда да төштем, мин спектакльләрдә дә уйнадым, мюзиклларда да уйнадым. Бер киноңны әйт инде. Нинди бер киноны? Счастье, здоровье исемле кино минем бар, ул полнометражный, полнометражный фильм бөтен Россия кинотеатрларында чыкты. Мин анда төп рольне уйныймын. Әйе. Анда өч туй турында история һәм татар туеның мин кияве. А шулаймыни? Шулаймыни, була. Нишләп син аның теге сылтамаларын җибәрәсең, без карар идек. Әй, ул чыккан иде. Ничәнче елда? 18 елда. 18 елда чыкты. Шуннан соң башланды инде дөньяда пандемияләр, шул синең киноңа бара Юк инде пандемия соңрак башланды. Әйе. Сиңа берәр нәрсә килдеме соң аннан гонорар? Килде инде, ничек килмәс. Килде инде. Безгә акчасы, акчага кызыксындыра бит. А, А, ул бит Россия киноларына төшкән кешеләрнең акчасы күп була, Әйе. диләр. Теге акчасын да иртән килә, иртән уянасың, сине машина көтә инде водитель белән. Әйе. Син Утырып китәсең. Син утырып китәсең, площадкага киләсең, әйтәләр. Аерым барганчы. Марат Максутович, сезгә нәрсә э, завтракка? Шунсынмы, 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 нәрсә? Шуңа күрә шундый кайтты инде А, безгә. Юк инде. Шуңа коронасы башында Марат бар. Максутович. Юктыр инде, юк нинди корона. Юк, Марат нормально, не Максутович ж- не жмет, әйтергә не жмет. Әйе. Юк, дөресен әйткәндә, ул зависит, беләсезме, нинди проект. Әйтик, акчалы проект булса, ул шулай. Вот. Төп рольне уйнасаң, шулай. Бар бүтән проектларда, бар мин теге башлаган вакытта бушка да төшә идем, акча түләмиләр иде. Вот. Бер гамбургер өчен, Әйе инде, шулай. ашау өчен. Башлаган вакытта шулай. Марат, бүген без шулай акча бирмибез, бүген менә Эй, Аның бирмисез да? аның Ну, өчен- сырник бар бит инде. Ну, Сырник өчен всё яме әйбәт бүген. инде вообще. Ашарга булса, Каранчик матур килеп чыкты. ашарга булса вообще әйбәт инде. Әйләндер, әйләндер. Юк, әйләндергә. Әйләндер, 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 кара. Юк инде әйләнде. Нормально. Кыз- Әйе, булган, кыз- Эльмира, молодец, подводить, подводить итмәдең әле. Салдырмый әле, әйдәгез болай эшлибез. Без хәзер башта уен уйныйбыз, син җылынып торсын да монда, җылынып. Дан хәзер бәлки менә монысына проба ясарбыз. Соңра без хәзер бер уен әзерләдек сезгә. Маратның нәкъ менә актерлык осталыгына тикшерәбез. О, Хатын-кызга актерлык белем алырга кирәк түгел дигән калса. Аларның табигатьтән килә. аларга кирәкме Аларның өйрәнергә? табигатеннән бирелгән алай. Шуңа күрә сезгә хәзер бер уен, уен, муен дип атыйм. Шулай итеп, дусларым, сезгә уен. Уен, так, муен дигән инде мин ансы. Сезгә бирелә хәзер бер ситуация. Күз алдына китерегез. Эльмира, син фатирында утырасың. Заказ бирдең пиццага һәм роллага. Сиңа китерделәр. Коробкасы белән бирделәр дә, шуны яптылар да тойдылар. Син кухняга кердең аш бүлмәсенә, ачып карадың, пиццаның яртысы ашалган. Ә роллар урында конфетлар тезелеп куелган. Ниләр инде? Мындай теге помадка конфетлары ниләр инде? Ашалмаган, ну конфетлар тезелгән. Мындай арзанлы конфетлар. Әйе. Әйе. Һәм син шалтыратасың да курьерга, ә курьер Марат. Һәм сорый башлыйсың. Ну, нинди хәл бу? Менә, аңлашылдымы? Татарча. Татарча инде, татарча инде, ну татарча. Урысча яхшырак претензия белгертер идем мин. Юк, әйдәгез урысча түгел. Әйдә, телефон. Татар курьеры. Әйдә. Әйдә, алып телефоннарны. Булды. Шалтыратты. Исәнмесез. Исәнмесез. Сез әле генә миңа пицца алып килдегез, әйме? Сез аны ачып карадыгызмы? Юк. Көлдертмә. Әйе, Точномы? Точно. Менә мин ачып карадым да, анда ярты пицца юк. Ну, әйе, мин, мин, мин бит курьер гына, мин кайдан белим аны? Мин биргәндә бар иде. Әйе, мин, бир, мин биргәндә ул бар иде, әйе, чынлап. Шулаймыни? Әйе, мин бит сезгә полный пицца китердем. Сез әле яртысын ашадыгыз аның? Ә менә без теге лифттагы камераларны карадык та, анда сез минем пиццамны ашыйсыз. Алай буламы? Ул иске запись карыйсыз. Юк. Мин түгел. Иске Мин бар, запись түгел. мин лифтта йөреп. Анда әле пицца гына түгел, бөтен ролларны ашагансыз. Ролла урынына конфет утырып куйгансыз. Сезгә роллы вообще китермәдем мин. Нәрсә сөйлисез? Ролла китермәдегез, шул конфет килде. Аннары лифт, лифтта мин беркайчан да йөрмим, чөнки минем клаустрофобия, мин только лестница буйлап кына йөрим. Сез, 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 ничек инде, сез ошибаетесь. Сез ялгышасыз, әйе. Сез ялгышасыз. Әйе, шулайдыр. Әйбәтрәк, әйбәтрәк кенә. Хәзер, ну, нишлибез соң инде? Ярты пицца юк, роллы юк. Акчасын алып киттегез. Ну, мин, ну, ярты пицца бит тоже әйбәт ул. Яртысы бит әле бар. Әйе, бүгенге хәзерге вакытта ярты пицца ул уже вообще шәп. Кемнәргәдер вообще килми. Бер генә кисәк килә. Шуңа күрә рәхмәтле булырыгыз, әйе. Кемнәргәдер. Әйе. Бүген җомга көн, димәк, теге изге эш эшләргә кирәк ярар. Хәер булсын. Булды. Тагы сорауларыгыз бармы? Юк. Ни, ашыгыз тәмле булсын. Безнең безнең компанияне хаман, безнең компаниядән пиццаны хаман заказывать итегез. Ярты пицца компания исеме. Сез дә тук, без дә тук. Рәхмәт бик зур. Ярар, мин сезне бөтен кешегә рекомендовать итәчәкмен. Рәхмәт, рәхмәт. Исән сау булыгыз. Безнең девиз сез дә тук, без дә тук. Әле. Эй, җәмәгать, әгәр дә сез курьер икән, әнә чынлап та Эльмира Нәгыймова сезгә заказ биргән икән. Ярты пицца. Рәхәтләнеп яртысын ашый аласыз. Әйбәт. Мин честно менә мин Ничек җиңел тотылды? ашыйсы килгән икән, мин ашасын ничек Мин жәллим аны. Юк инде, ну, Эльмира, чынлыкта Чынлыкта миңа ярты пицца килсә. Ул курьер ашый иде вообще. Әгәр дә курьер ашаган икән чынлыкта. Әйе. Ашысы килгән. Ә, ашысы килгән инде. Ә? Ашысы килгән. Скандал булыр иде ул просто хәзер шулай әйтә. Караучылар анында, анда вообще. Тукта, тукта, без син бер видеоны күрдек анда. Анда, әйе. Машина белән хәтлисеңме? Мин андый Сиңа анда хейт эләкте, нормально. Нәрсә булып бетте ул анда? Белмим, нәрсә булды. Теге мужик гафу үтендеме? Кайсы мужик? Эй, машина силәр белән, царапиналар белән. А, нормально. Все нормально. Менә мондый беренче анда күпме тавыш чыккан, я монда пицца В итоге, в итоге, в итоге, в итоге. Дөрес, ул чыгарды. Ә, ул тавыш чыгарды. В итоге ул үзе үк извинение сораган. Ул мужик. Үзе үк килеп гафу үтенде. Әйе, белгән дә. Эльмира довела, довела. Әйе. Ярар, әйдәгез хәзер икенче ситуация. Сез хәзер бергә. Кызык булып китте бу. Әйе, кызык булып китте. Сез бер машинада. Син таксист. Мин таксист. Син таксист. Ник миңа? Син сөйләшә торган таксист була бит шундый балтон. Ләкин җырларга яратасың, тавышың матур. Ә Эльмира җене сине сөйләшә торган таксистларны. Ләкин син җырлаганны хәзер ишетә, син башта ну барасың, яме шуна хәтле. Җырлый башлаган ишетә, һәм син моны концерттан чакыра башлыйсың. Кыргыз тавышыгыз матур, киләсе концертка яме. Әйдә. Аңлашылдымы? Әйдә, әйдә. Так, менә таксига кереп утырдың, башта шуна хәтле барып җитегез, син җырлый башла. Ага, башта инде бераз скандал булса миле, син сөйләшсә, сөйләш, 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 теге кызыксынды. Моны сораштырган бу, бу сөйләшмәгән була. Син корона короче куясың, яме? Йо, башына бераз звезда куй монда. Әйе. Әйдә, киттек. Менә, такси килде. Утырдым бит инде. Әйе, все, утырдым. Утырдың. Әйе. Исәнмесез. Исәнмесез. Сезне нигә Чаллыгамы? Әйе. Әй, ярар. Алло. Салам, Наил, әйе. Менә инде берсен. Әйе, эштә инде. Хә, Чаллыга барып килә. Ишетелми. Что-то меня әтине напоминает. Потише, мин телефонда сөйләшәм. Гафу итегез, пожалуйста. Әй, Наил, нормально, ярар. Әй, давай, кишен инде, ярый, күрешербез. Мин монда ситуация. Әй, давай, ага, исән сау. А, наушник кирәк. Тукта, бит сөйләшә. Сине ничек инде әле? Сөйләште, сөйләште. Теге. Сез кемгәдер ошапсыз? Менә никтер аңлап җитә алмыйм кемгә икәнен. Наушнигын чыгарсаң, колагыңнан әйт. Наушнигын чыгарасың. Гафу итегез, сез мине тыңлыйсызмы, юкмы? Чыгарыгыз инде нау. Әйе. Ә сез кемгәдер ошапсыз, аңлап җитә алмыйм. Инде Сез это роль алга карагыз, Ә, юк, мин карыйм бит ул. Минем бер бер минем минем бер минем бер күзем шулайга карый ул. Әйе. Мин күрәмен барысын да. Кайгырмагыз, минем 25 ел стажым. Сез мине өйрәтмәгез, яме? Ярар. Яме? Юк, мин сөйләп бетермәдем әле. Гафу итегез. Сезнең исемегез ничек? Сез кемгәдер ошапсыз, аңлап җитә алмыйм. Вот ниндидер бер теге сез ошапсыз, менә бер ниндидер шәп дуэт бар. Ошапсыз? Ошагансыз, әйе, ошагансыз. Ниндидер бер шәп дуэт бар иде, әйт, исемә төшерә алмыймын. Ну сез шул парны, шул пардан инде сез, әйе. Юк. Исемегез ничек сезнеке? Әйе. Минеке. Әйе, сәлам. Минеке Мәхрипә. Әйе, шул шул димен бит инде. Әйе. Сез сез теге җырчы түгелме соң? Юк, Мәхрипә, юк. Юк, сез сез мин аңладым инде сез җырчы икәнегезне. Әйдә сөйләгез анда нәрсә вообще? Җырап җырап Мин анда җыр беләм дим. Хәзер ни ничек инде анда вообще ни шоу-бизнесың вообще ничек анда? Нормально. Нормально. Әйтәләр бит анда күп акча кирәктер. Сез күп акча ничек инде? Әйе. Күп акча эшлисездер. Әйе, шулаймыни? Әйе, шулай дип ишетәмен инде. Әйе. Мин бит, әйе, мин бит тоже теге ничек, мин просто пока менә бу минем үземнең бизнесларым бик күп вообще в целом. Мин пока просто инде менә көннең ничегендә настроение булмаганда шулай утырамын да китәм. Ну инде акча ит инде лишний булмый беркайчан. Ә болай минем дүрт бизнесым үземнеке, әйе. Аннары ни теге, мин дә җырлай, җырлар да җырлыйм, тыңлап карагыз, пожалуйста. Юк инде сез тыңлап карагыз, пожалуйста. Минем менә җырым бар. Кулымны билемә куй, җылысын сулыш нагатай. Сүнде күгемдә матур татлы сөю. Калсын күңелдә безнең соңгы. Ну ничек, нормально, өмет бармы минем? Бар, бар. Әйе. Әйе. Бар, нормально. Кая барыйм? Алга бар. Алга. Мин моны концертка чакырасы килми чакта. Я передумала. Сез сез э, ни, ничек сезнең концертлар, сез концертларыгыз буламы сезнең? Мине чакыр, сез мине чакырсагыз вообще ничек булыр иде икән? Туктагыз, менә Син- монда- син- менә монда- менә монда остановка туктагыз. Ә, Чирик әле мине ди. Автобус белән Юк, без, кайтам. без, Мин автобус белән без бит әле абзардан гына чыктык. Кыскасы, әгәр дә сез таксист һәм сез җырлыйсыз икән, Сезне Эльмира барыбер концертына чакырмаячак. Әйе. Сөйләшмәгез. Әйе. Яратмыйсың да? Күп сөйләшкән таксистлар. Ә кем яратмый? Ну, Марат, мала, Марат молодец. Актер бит. инде. Актер. Актер, профессионал. Ай, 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 менә шуны. Нәкъ менә үзегезчә булды. Үзләренчә алар. Нижгарларча булган ди. Мин аларны беләм бит. Вообще актер. Ярар. 200% Әйе. профессионал. Концертларыгыз Профессионал. гөрләп барсын. Рәхмәт. Икегезнеке дә тамашачылар күпләп килсен, өстәмә Амин. концертлар куегыз. Һәм Сырник тәмле ашагыз. ризыклар белән дә. Эльмира Нагимованың ясаган сырнигын ашагыз. Ва. Җәмәгать, шулай да бик матур килеп чыга. Кара, кара. Кашыгы бул. Тук, әле күр. Эчендә шоколад бар әле аның. Бу күрик әтә түгел, бу беләсең бу. Чәчәк, күрәсеңме, нинди матур чәчәк. Ал чәчкә. Матурлыкны күрә белергә кирәк бит. Уртасында, бер. Ай, хәзер без моңа дегустация ясыйбыз. Я, уеныбыз тәмам. Инде бик матур сырниклар безне көтәләр дегустация ясаганда. Әйдәгез аңарчы тикшерәбез. Дөрес эшләдегезме сез бүген юкмы? Әйдәгез. Оттыгызмы сез бүген безнең спонсорыбыздан әлеге Кукмара табасын? Әллә таба китәме тамашачыга? Әзерме Тамашачыга сез? китә инде. Әйдә карыйк. Менә Әйдә инде, кызык миңа. Мин име, мин сезне Вообще, афәрин дип әйтәм менә мондый бер кешегә. Әле ашап карамадым, конечно. Молодцы без, да Но бит? чынлыкта булырга тиеш, сез якын килдегез, менә мондый әйбер. Королевская королевская. ватрушка, син исемен искә төшерә алмадың. Нәрсә соң ул, нәрсә соң ул дим. Менә әйтмәкче инде. Әйттем бит мин Син сиңа. ватрушка димәдең, син әллә нәрсә дип әйттең аны. Тегеләй дидең. Запеканка, королевский запеканка, Мин сиңа королевский әллә нәрсә. әйттем, Эльмира. Син Мин исемен аны- оныттың ватрушканың. Менә. Аны шулай дип Какая уйладым. аны все равно пешерми. Аны авыр Авырмы пешерергә. пешерергә? Әйе. А? Әйтәм бит менә. Авыр. Озак. Ярар инде без просто Аны хотели, чтобы Юк, бик җайлы, бик Дөресен җиңел. әйткәндә там хотели, чтобы тамашачы җиңде. Аның каравы күңелле. Тыңлаучы булды. точнее. Тукта, тукта, тукта. Тыңлаучы дип Тукта. караучы. Шоколад белән карап карыйм аны. Яр, вообще сез молодцы, сез ашыйсыз, ә мин юк, да? М. М. Шоколад белән тәмле, ә? Әйе. Наверное, Марат. наверное, тәмле, да. А. Нормально. Пешкәнме бу? Пешкән. Бу- Әле ул менә басасың Аллаһым. прямо шоколад агып чыга әнә. Менә. Шоколадлы җире бик тәмле. Менә ашагыз. Баллы. А, сез үзегезгә алыгыз инде кашык. Бер кашыктан ашарлар, ашыйлар булар диярләр. Мин мин кашык белән, мин ка- Ашадыгыз мин инде. кашык белән ашыйм. Ашадыгыз инде, ашадыгыз бер кашыктан, күрдек. Әһә. Шатты монда, әйе. Кашык кашык белән ашыйм инде. Кашан. Аша. Әле ашаттың бит. А, Булды. Булганский. Булды! Булды. Марат, әйдә син дә ашап кара да. Сиңа шоколадлы җире эләкмәде. Уртасыннан, Ул уртасыннан. шоколадны алма. беләсеңме, яшергән. Монда куймаган ул. Уртасыннан аны шикәре юк. Мгм. Юк, шоколадлы җире бөтенләй тәмле, менә исключительно, Да. чынлап та карагыздар. М. Сырник бик Да. тәмле килеп чыккан. Да. Дөрес булмаса да, М-м. тамаша мин. Әйтәсең инде шулай дип. Шәп. А. С чаем вообще идеально. Мгм. Хәзер без чәй ясыйбыз сезгә, әме? Я. Чәй дөрес идея булды. Хәзер чәй куябыз да, бу сырникларны ашап бетерәбез. Ләкин бүген җиңмәсәгез дә бик күңелле тапшыру булды. Әйе. Күптән болай э, көлгән юк иде. Шулаймы? Әйе, бик күңелле булды. Ансы өчен аерым рәхмәт сезгә. Ә инде рәхмәтләребезне шулай ук белгертәбез безнең э, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводына. Сез менә хәзер игътибар белән тыңлагыз аларның адресларын. Ягъни бу чынлап та бик югары сыйфатлы табалар, кәстрүлләр. Сез инде беләсез, синдә бар бит, Әйе, син әйе. җиңгәнең отканың бар. Әйе. Вакытта сиңа да бирдек бугай. Әйе, миндә дә Әйе, бар. алып Мм. кайттың син килгән. Авылда, авылда ул. Авылда. Әниләрдәме? Әй, Минеке әни, дә әйе. авылда. Минеке дә авылда. Шулай, авыл халкына хезмәт итәргә тиеш әлеге табалар шәһәр кешеләренә дә. Сез инде үзегезгә барып алырсыз аларны кибетләрдән, ә кибетләр аларны бар Кукмарада фирменный кибетләре һәм Казанда 3, дөресрәге 4 адрес буенча Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, бу Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б һәм Авиа төзелеш районында Ленинградский урамы 27 Бәхетле кибетенең беренче кибетендә. Шулай ук интернет кибет аша да заказ бирәсез икән, хәзер ул бик популяр ысул, өегезгә үк китереп бирәләр. Һәм әлеге табаларны менә беләсезме, сайлаганда каядыр башка әйтик, дистрибьюторлардан алсагыз, башка нокталардан Кукмара дигән менә шундый фирменный логотибын карагыз, Кукмара дип язылган булырга тиеш. Әйе, озак хезмәт итсен сезгә. Алар бик чыдамлы, әйтәм бит, бик тәмле ризыклар килеп чыга әлеге табаларда. Хәтта писүк салмасалар да бик тәмле килеп чыккан. Анда писүк кирәк тә түгел икән. Шоколад Бик зур рәхмәт сезгә. Иҗади уңышлар, концертлар әйтәм бит, гөрләп барсын, яңа җырлар белән сөендерегез безне, тамашачыларны, ТМТВ телеканалын, радиоларны дип әйтәбез, яме? Һәм нәрсә, гаилә иминлеге, балаларны, ну, үстерергә соң. Чын, әйе, чын ир егет итеп Камилне бит әле. Амин, амин, амин. Ясмияне акыллы татар кызы иттереп үстерергә Амин, амин. Мгм. Камил ничәнче класска китте? Өченче. Өченчедә. Нормально, әйбәт кенә. Аллага Укый. шөкер. Аллага Дәресләр әзерләшәсеңме? Үзе Бирәсеңме? әзер, что-то бик каты үзе Мөстәкыйль теләге бала. бар, теләге бар әзерләргә. Мгм. Үзенеке. Әйе. Ярар. Әле Ясминә балалар бакчасына йөридер. Ясминә, әйе. Ә сиңа өйләнергә язсын, яме? Әй, Алла бирсә. Син турыда сөйләшербез балаларың аннан соң. Әй, Балаларың Чуть булгач. позже. Әйе, Әй, соңрак. Алла бир, Алла бир. Я, саубуллашабыз бүгенгә. Бу Рәхмәт. боларның инде нинди теләкләрегез бар, әйдәгез, рәхмәт итегез. Зур, я, зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бик күңелле булды. әйе. Программагызга тагы да чакырыгыз, килербез. Тәмле генә ашлар Алла бирсә, пешергән. Алла бирсә. Караучыларга уңышлар телим. Иң мөһиме, исән сау булыгыз. Әйе, концертларда очрашырга. Концертларга насыйп булсын. килегез. Әйе, Амин. килегез. Букетлар алып килсә, роза алып Әйе, килсеннәр. розалар, розалар. Розалар яратасың, ярар. Алып килсәгез, розалар. Сиңа нинди чәчәкләр алып килсеннәр? Любой ярый миңа. Ә, любой ярый. Главное чәчәк. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын! Булыгыз.